Күренекле педагог Константин Ушинский былай дигән: һәр балада 8 төрле һөнәр, 8 төрле сәләт була дигән. Ә менә аларны ачуда, аларны үстерүдә иң беренче чиратта әти-әниләрнең, тора-бара педагогларның, аннары инде кешенең үзеннән тора икән. Һәм менә бүгенге кунагыбызны күз алдына китергәндә миндә һәр вакытта сорау туа. Ә менә аның шундый таланты, шундый сәләтле булуында кемнең роле зур мөһим роль уйнады икән? Әйдәгез үзеннән сорыйк әле. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның, Башкортстанның халык артисты, радио, телевидение алып баручысы, үзе композитор, үзе шагыйрә, үзе җырчы Зифа Нагаева бездә кунакта. Исәнмесез, Зифа ханым. Хәерле көн, Замира. Кояшлар күтәреп Казанга килеп кердек. Шул кадәрле яраткан тапшыруыбызга дип әйтәсем килә, бөтен Башкортстан халкы исеменнән һәм зур рәхмәтләр күңелемдә төяп килгәнмен. Чөнки дә мине Татарстан, безнең күңелебез, рухи кыйблабыз, мәркәзе, атказанган сәнгать эшмәкәрендә һәм күптән түгел генә Татарстанның халык артисты исеменә лаек итүләре белән бер рәттән ничә еллар җанымда ургылып туган җырларым яшәп килгән Татарстанга сезгә кайнар ялкынлы сәламнәр. Сәламнәрегезне алдык. Менә бу тапшыруны башлаганда мин шундый сүзләр белән башладым бит әйбет. 8 төрле сәләт. Миңа калса, сездә 8 генә түгел, сездә 80 төрле. Һәм менә шушы сәләтегезне ачуда иң беренче чиратта кем зур роль уйнады дип уйлыйсыз сез? Иң беренче чиратта, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә ниндидер биргән миңа карата булган тугандагы мөнәсәбәт һәм тугандагы сәләт. Һәм шушы кичкенә булган сәләтемне кичкенәдән күреп, әти урынына да, әни урынына да беренче укытучымда булган әнием. Артабан инде фәкать ниндидер билемнәр арттыру, камилләштерү әлбәттә кирәк булган. Аның инде 6 яшьтә миңа гармон алып тоттырулары, чайка хромкасы иде ул вакытта бек модны була торган иде, авылларда егетләрнең шәпләрендә генә була торган иде. Энекәш белән миндә барлыкка килде һәм инде бара билемнәремне ала инде миңа тормыш мәктәбе, халык белән эшләү, халык белән аралашу. Әгәр дә үстерде дип инде кыюлык алсам үземә, шулай дип әйтә алам. Әлбәттә шулайдыр, чөнки әйтәләр бит әле, сәләт ул менә мин еш кына педагоглардан, тренерлардан ишеткәнем бар. Балалар кичкенә булгачтан да инде һәр вакыт әйтәләр, сәләт ул уңышның 1%, калган 99% ул хезмәт. Үз-үзең өстендә эшләү, армый-талмый эшләү нәтиҗәсе дип. Мин сезнең инде чыннан да бик эш сөючән һәм бик чыннан да эшкә мөкиббән китеп, чын күңелдән бирелеп эшләүче кеше буларак беләм. Сез кайсы яктан гомумән туган җирегез, туган авылыгыз кайсы төбәк? Башкортстаннан? Башкортстанның Авыргазы районы. Хәния Фәрхи бик күп җырларда җырлаган, Гомәремнең күлләре дигән күлләр әйләнәсендә утырган кеше Швейцария дип без инде Гомәр авылы әлеге документлар белән искәйтекәй дип хәзер атала ул. Шул авылда мин үскәнмен һәм шул музыка педагогика училищесыдан кайтып та мин үземнең районда музыка укытып, байтак еллар 91 елга кадәр музыка мәктәбе директоры да булып эшләп, аннары читтән торып югары белем алган вакытта миңа шундый теләк туды һәм шул теләгемне тормышка ашырдым. Уфага күченеп, бик матур иҗат ялкыннарында янып киттем. Менә Уфага күчкәнчә әйдәгез әле без менә шушы Авыргазы районының бик матур авылында тукталыйк әле. Балачагыз турында сөйләгез әле. Әниегез турында, гаиләгез турында. Әни үзе генә үстерде, ләкин урамда кайбер вакыт рәнҗетүләр була бит, ялгыз ана үстергән балаларны сез әтисе, сезнең әтиегез юк дигәннәрдән башка вакытта без әти юклыкны сизмәдек. Мин инде гомрем буена бер әйбер генә игәде, башка әтиле балаларның капка төбенә ат кайтып туктый торган иде. Ул вакытта машиналар юк. Һәм мин шул ак көнләшүләр белән бага торган идем. Әти булса безгә дә ат кайтып туктар иде. Алар инде әллә кемнәр булып утырып китәләр теге туйра дибез пешәнлекләргә, җиләклекләргә. Баралар бездә андый булмый иде. Бүтән яклап әни бирде, әни укытты. Әни бик тәнкыйть күзлегеннән дә бик усал яктан да әни булды ул безгә. Һәм бик күңеле йомшакта, таләпчән әниләрнең берсе булды. Бүтән яклап бездә инде ул вакытта авылда балаларда бик булмагандыр да, һәрбер балада икебезгә 2 велосипед булсынмы, 2 чаңгы парлап, конькилар, шуларын барсына өйрәтеп,
иренмичә, менә шулай иттереп без өйгә кайткач, берәр өйдә эшләрне кабат-кабат ул әйткәннәрне эшләп урынына җиткермичә, дәресләрне әзерләмичә, никаш белән урамга чыгармый торган идек. Айрыша мин инде, ул инде азрак теге югаланып чыгып кача торган чаклары бар иде. Мин инде бик җаваплы бала булдым үскәннән, бик җаваплы итеп әле дә үземдә хәтерлим, әни дә әйтә торган иде. Менә шулай үселде авылда. Сер булмаса, сезнең әтиегез кайда иде? Әтием минем Казанда җирләнгән. Әти мине 1нче сыйныфка укырга зур ак бантлар белән чәчләремне әни үргә җитәкләп алып барып утыртты да. Анда инде араларында ниндидер аңлашылмаушылыклар булганны бик каты белә торган вакытым түгел. Шуңа күрә мин инде үземә җырат ала алмыйм. Кабатлап мин әлеге хәтерләрне яңартып сызланып утырырга, ләкин шул парт артына утыртып, кызым яхшы укы диде дә, һәм бездән чыгып китте. Шул китүдән ул Казанда яшәде. Бик күп еллар ялгыз яшәде ул, 2 югары белемле ул, минем әти бик башлы кеше булган диләр инде. Ул җирләнгән Казанда. Шуңа күрә Казан минем җан сулышым белән дә бәйле, бу ягы да бар. Инде әтишеп киткәч, сез башка аралашмадыгызмы әтигез белән? Әти белән мин укып беткәнче, тамамлаганчы, әни безнең бик каты шундый булды, үзенә ничек сүз биргәндерме, бер вакытта алимент дип эзләп йөрмәде, башкалар кебек кирәкми. Үстерәм балаларны, аякка бастырам. Әти 1-2 тапкыр килеп киткәне хәтердә, энекәш әйткән иде. Кара, әни, бу әтинең пальтосы, бу абыйның пальтосы безнең әтинекенә охшаган дип фотосурәттә күргән булган инде аны. Без аны шулай гына хәтерлибез. Ә менә инде педагогия училищесын, музыка педагогия училищесын тамамлап Авыргазыга кайткач, минем туганнарына кайтып, ул минем концертларга килеп, ул минем белән укытучылар бүлмәсе, учительская дибез бит инде. Мин шунда аның урыс теле укытучысы бер туганы иде, безне очраштырып, шунда сөйләшүләр булды инде, аңлашулар. Анда инде күз яшьләре күбрәк. Аңлашудан да бигрәк күбрәк күз яшьләре минем яктан да, аның яктан да. Мине ул 1-2 рәт шулай ымтылып күрүгә килүе, миңа ничектер, мин ул вакытта инде без үзебезгә алганбыз ул язмышны. Шуңа бик әрнү түгел, ул бер вакытта да ымтылмады энекәшемне күрүгә. Мин инде аңа зирәк кенә дәгъва белдердем ул вакытта. Шул авырттырыбрак сөйләшенүләр генә хәтеремдә калган, башкача иртәрәк китте ул. 63 яшендә генә вафат булды. Авыру да бик каты иде. Шуңа күрә без башкача әти белән бик аралашмадык. Менә шундый гына мөгамәләдә булган очрашулар. Башкача бик хәтерләп язган җырларым да берничә тапкыр гына пәйда булды тормышта. Башкача әтиле булмады тормыш, язмыш. Димәк, әти урынына да, әни урынына да, сезнең инде әни булганнан сез әйтәсез бит, кырыс та булды, йомшак та булды. Кырыс булырга булмыйча булмый, чөнки әти тәрбиясен дә бирергә кирәк бит, әни тәрбиясен дә бирергә кирәк. Үз гомеремдә бер тапкыр дәрес әзерләмәдем. Башкалар кебек буласы килеп, уйнарга чыга, баз кешеләр волейбол уйныйлар, урамда йөгерәләр. Миңа инде эшне дә эшләргә, гел 5-легә дә укырга кирәк. 4-ле алсам да җылый торган идем. Шулай гәрләнеп, алырга тиешмен 5-ле дип инде. Шуннан тоттым да инде, әнигә никтер әзрәк үпкәндә булган. Ахыры шул вакытта дәресемне әзерләмәй бардым. Ул бит күрә инде. Ягафарова ни әйтер дип такта янына чыгарган иде. Мин инде өйлеп, өрлегеп, күз яшьләре бит буйлап тәгәрәп, үзем шигендер кебек кып-кызыл булдым, мин белмим дидем бит инде. Китердем нигеңне зур иттереп, әллә ничә шакмакка. Менә шулай икеле куеп кайтарган иде. Бер үз гомеремдә алган бер икелем бар. Бүтән тормышымда икелегә бер нәрсә дә эшләмәдем дип әйтә алам, чөнки ул миңа дәрес булды, сабак булды бүтән гомеремә. Менә балачак дигәннән әтилеме ул, әтисезме, ул бит барбер иң рәхәт вакытлар бит инде, балачак вакытлар. Иң менә шулай хәтерегездә калган шундый вакыт бар, менә сез әйтәсез, әтисез булганга үпкәләткән чаклар да бар дип. Менә шундый вакыт исегездә калган, менә яра булып әле дә булса, бәлки ул хәзер яра да түгелдер инде ул, ләкин истә калган шундый хәтере бармы? Истә калган күрше җегетләре, малайларының берсе тәпәләшеп алабыз бит инде үскәндә. Мин малайлар белән уйнарга ярата идем, теге бомбалага мин башларга, мин өскә менеп китә идем, күзлек кия идем, җитмәсә аны 2 ай көтеп алабыз, яздырып кына кайтарырга кирәк инде. Бәрәләрдә аталарда кертәләр, шелпәрәмә пиалалар кыйла, әни утырып елый торган иде. Балам, күзең начарлана, тагын 2 ай көтәргә кирәк. Менә шул малайлар арасында йөреп үстем инде мин, һәм шул вакытта бер авыр сүз дә әйтергә бүтән кулыннан килмәгәндер ул малайның. Ул аның өчен еллар буе соңдан үкенеп сөйләшә торган идек. Юнны булсагыз, әтигез ташлап чыгып китмәс иде дигән сүз. Карасынамы? Шул бик авыр булып
ишетелде инде ул сүз. Менә хәзер әзрәк җыйныйм инде. Шул бүтән шәли ул кадерлесен хәтерләм, моннан да авыры булмады кебек. Моннан да тормышта үземдә кайрылулар булды, ләкин бу сүз теге ярып кирип калган инде ул минем үземнең тегендә сер сандыгының төбендә утыра торган бер яра булып калган. Ләкин инде без әнигә кимәгәнне кидергә тырышты, капмаганны каптырга тырышты. Без әнигә рәхмәттән башка бер бүтән шәли әйтә торган сүз булмады. Безнең әни бик безне матур үстерде. Афәрин. Ул минем укытучы булганны теләде. Үзе мине музыкага өйрәтте. Музыка мәктәбе юк бит инде. Авыр булачак. Андый артист тормышын ашар, андыйга да җибәрмим бер кайда. Шуннан Кызылтаңда килде. Укыйбыз 8нче сыйныфта беткәндә уртага бүленгән музыка педагогия. Җылыйм, әнем әйтәм, яртысы минеке, яртысы синеке, шунда гына булса да җибәр инде мине. Шуннан абый белән алар мин 5кә генә укып беткәч, әйдә без аның гармунын сөйләп барсын, хәзер әйләнеп кайтыр әле. Бездән башка нәрсә эшли ала ул, мине чыгарып җибәрделәр. Бардым да кирип кайттым укырга. Анда Роберт Загретинов теге комиссия рәисе бит инде утыра. Башкалар Бахны уйныйлар, Шопенны уйныйлар. Мен кирдем дә кайткан чакта Сарман буйларында 40 эшен ташлап 40 якка дип аяксыз чак сәленеп тора, гәүдә бәләкәй, гармун белән бит инде җырлыйм. Көләләр, елмая башладылар барысы да. Тагын инде җырым бар. Күбәләкне белән мин әйтәм. Шуннан инде чыктык Ибрай кызы белән тышта, ул да шулай алмадылар инде, мен әйтәм, кайтырмын да китәрмен. Шуннан соң хәзер списоклар беткәчтен чакырып киттеләр дә. Әйтәләр инде менә башкалар хәзер тагын экзаменнар бирергә калалар, имтиханнар. Авылың зурмы? Мен әйтәм, буларга зур дип әйтергә кирәктер инде. Минем авыл бәләкәй бит. Бәләкәй шул, мен әйтәм. Нишләп алай дип әйтәсең? Бәләкәй булгач дим инде. Шуннан соң менә кайтты авылның бер башыннан икенче башына. Мин Уфага укырга кирдем дип гармун тартып, армияга киткән кебек йөри дип укытучылар кайтарып җибәрделәр мине. Кайттым да авылга. Клубка чыктым, бөтен яшьләрне җыйдым, мин Уфага киттем. Ул вакытта авыл яшьләре авылдан чыгып китү зур бәхет. Имеш зур булгансың, имеш кеше булгансың. Яни куеныннан очасың. Сәгать төнге 4кә кадәрлек язлар җиткәч кайтырмын дип акырып җырлап йөрдем. Тегеләр минем арттан җырлап йөриләр. Мине армияга заткан кебек. Шундый чаклары хәтердә авылның менә матур вакытлары. Кыярлап, кишурлап, малайлар нәрсә эшли. Әле булса үкенечле, шул кадәр авыр итеп үстергәннәр бит инде. Без аны теге төннә сәрмәп алып булмагач, ятып тәгәр идек. Кайда аркага катысы бар, ул кыярны шуннан үзәбез. Менә шул кадәрләре. Нәнәй миңа шуңа имансызлар рәтендә списокка мине кертеп куйган иде инде. Нәнәй әбигез була инде. Әнинең әнисе. Эй балам, имансыз дип мине тиргәйде. Иң авыр сүз шул була торган иде. Аннан инде үзе белән сәхәргә торып, үзе тагын ураза тотарга да өйрәтеп, Коръәнне яттан укый торган иде. Нәнәй тәрбиясе шулай ук миңа бик мөһим булды ул. Сез бергә яшәдегез бит? Килә торган иде ул кунакка, теге озын агачка төенчеген бәйләп, аркага асып, баш күрше авылда. Ай. Шулай килә иде. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә икеләтә кунак. Ничендигенә беренчедән ул бездә республикада кунакта, Башкортстаннан, икенчедән исә тапшыруыбызда кунакта Зифа Нагаева. Зифа ханым, балачак, менә сез әйтеп үттегез, әни чайка гармунап кайтып бирде дип. Үзегез өйрәндегезме уйнарга? Башкорт җизнәм бар иде, мәрхүм инде хәзер Стартамакта. Бик матур итеп уйный, әнинең сеңлесе Рәйсә апам җырлый. Кунакка килгән саен мин ушларым китеп менә шулай кулым уеп бетә иде пич башларыннан. Җизнәй белән апаның җырлап уйнаганнарын карап инде. Аңа артыннан өйрәнәсе килә. Әни миңа гармунны алгач та Җизнәйгә итеп куйды Стартамакка. Хәзер Җизнәй түгәрәк күл бар бит әле җыр, элекке халык җырлары. Шуның башын гына өйрәтте дә сукыр чәге белән операциягә кирип китте. Хәзер мин җырлыйм, Җизнәйне алып киттеләр скорый помощь белән инде. Шуннан мин әйтәм, хәзер апа әйтә, кашан чыгаралар Җизнәйне, кашан кайгырам, җыр кайгысы калмады. Апа хәйләкәр генә әйтеп, менә җырның ахырының кашан уйнап бетә минем балдыз. Шуннан мине табиблар чыгаралар дип әйтте. Җизнәң дигәч, танауларны мышкылдап тарта 6 яшь миңа. Түгәрәк күлнең ахырын үзем уйнап беттем. Шуннан Җизнәй әйтте кайткач, хәзер алай үзең киттең инде булай булгач. Менә шушы гармунда уйнау инде өйрәнгәннән соң, ул бит әле әйтәләр, әгәр дә авылда егет гармунда уйнаса, инде урысчалап әйткәндә первый парень на деревне диләр бит. Сезнең авылда гармунчылар күбеме? Ярыйсы гына минем 2 туган абый әти яклап, аларның нәселендә инде 4-5 рәттән гармун уйнап, кызлар узатып, гармунсыз кыз узатмый торганнар иде.
Шулар артыннан бөтен җирдә кайда гармун мин була торган идем. Аулаклар үткәрәбез бит инде, аулакларда җырлап. Элекке тәртипсезләр юк бит, тәртипсезлекләр. Анда матур итеп урнашып пешерәбез, җырлашып утырабыз, уйныйбыз. Шуннан урамнарга чыгып таңнар аттыргынчы сандугач тавышын ишеткенче гармун уйнап, мин инде язларда өйеп куйган сарайның башындагы салам башына башта мышны итеге агач баскычны куям, гармунны башта мендерәм, бушлат, якасыз бушлат бит инде өстә. Шуннан өстегенә аның кояштан эри башлаган була апрельдә. Шунда менеп утырам туң салам башына, гармунны куям кырга. Шуннан көннең буена әни инде берәрәш кушкышында җырлап утырам, bütün авыл күренә. Тамаша кылып утырам, халыкка ишетелсен дип. Урамаша Закария абый бар иде. Эй Ходаем, кайчан шушы Зәйтүнәнең кызы авылдан чыгып китә инде, калактанар иде дип әйтә торган булган инде. Еллар үтте, шуннан мин кайтып кына йөрим. Булар авыл белән, минем авылым Зифа кайтып килә икән дигәнне ишетүгә, Танаусыз Хөснай Мәләви дигән әбиебез бар иде күршедә. Ул теге ялтырга алышлары белән биергә чыга. Мин әле бер эшләмәгәнмен, кайтып кына киләм юлга. Ул вакытта телефоннар юк. Ул Закария абыйлар аркамнан шапылдатып, әтәйләрчә яратып, син киткәч бит авылның бөтен яме бетте, сезнең дистер диләр бит инде чыгып киткәннәр иде. Эй, шул вакытны кабатлап тагын бер сине салам башында тыңлатып кына утырырга дип шулай әйтә торганнар иде. Менә шул матур вакытлары авылның бик кадеремдә яши. Әлбәттә. Менә инде сез әйтегез, авылдан чыгып киткән вакытлар дип, кайттыгыз. Иртәнге 4-кә хәтлек Уфага китәм дип җырлап йөрдегез. Уфадагы тормыш ничек дәвам итте? Ничек башланып китте гомумән? Уфадагы тормышның мин инде кичкенә чакта кызлар белән гәпләшә торган идек. Кияүгә кемгә чыгасың үскәч? Минем тик бер генә, мин гармунчыга кияүгә чыгам. Мин башка бер кемгә дә кияүгә чыкмыйм. Шулай иттереп килә гармунчыга кияүгә чыгып булмады инде. Аларына үзенә бер 5-6 тапшыру кирәк. Шуңа күрә, шуннан хәзер инде мин председатель малайына, ул аграр университетны тамамлап районга кайтты. Бик каты, шәп, дәрәҗәле колхоз рәисе иде минем кайнатам. Һәм аның улы аграр институттан ул вакытта, мин музыка педагогика училищесынан кайтып, икебез дә яшь белгечләр булып шулай кавышып китеп бит инде. Бер-беребезнең теге уртак эшләребез, шуна уртак кызыксынулар бит инде. Шулай итеп, ул вакытта кулны сорарга бару бездән сорап туру юк. Авылга кайтсам, әни әйтә, синең кулны сорарга килделәр ди. Беренче майда ди. Бейгайда була микән бит инде без бит әле бөтенләй ярашып та, ул кайтканда әтисе нәрсә бик боегып кына авызың бер җырла, бер теге берәсенә гашык булдың мәллә. Әйе, әллә өйләнергә исәбең бар. Кайната безнең шундый кырыс кына дигән кайната. Шуннан аларның беренче уллары инде, кызлары гына кияүдә әле 6 бала. Шуннан соң әйе дигән әйткән инде бу. Әйе дигәч үзмәгәндә куймаган инде, кайда менә шулай укытучы баласы булгач, начар кеше түгелдер әле. Шуннан күршеләренә әйтеп, минем кулны сорарга китеп барады инде. Без, минем кем икәнне белгәч инде, музыка укытучысы булгач бит инде. Без җирдән йолдыз эзләп тормадык әле. Күктән бер йолдыз тапкан малай, шуны алырга китеп барабыз дип әйтеп киткән булды ди. Авылда шулай азак мин баргач көлә торганнар иде. Шулай итеп 23 ел яшәдем килен булып. Аерылырга туры килде. Аерылуның да сәбәбе башка төрле бер булмады. Җыр алга чыга, җыр китте. Мин инде Уфаларда артистлар җырлый башладылар. Хәния Фәрхи белән бик каты дуслык башланды. Шуңа инде ул бу хәлләрне бик авыррак кичерде. Шуңа күрә мин аңа инде бик ризамын. Сез ул вакытта бергә кайда, 23 ел кайда яшәдегез сез? Без Уфада яшәдек 91 елны талон системасында. Сәгать иртәнге 4-тә мич яга идем. Шуннан эшкә китәм, аннан кайтуыма тагын балаларны мәктәпкә урнаштырып, тагын мич. Бу шәхси йортта тордыгыз. Шәхси йортка гына күчәргә мөмкинчелек булды. Бер генә обмен булды ул вакытта, ул бик авыр ел. Иртән бер бала кефирда тора, кич бер бала ярты сабын бүлеп бирәләр иде. Хуҗалык сабыны, чөнки талон системасын минем тыңлаучылар булса әле барда беләләр. Ул еллар ничек куркмый шул елларда без күчкәнбез. Һәм бөтенләй икенче дөнья ачылды миңа Уфада. Бөтенләй. Балаларыгыз булгандыр бит, уртак балалар? Әлбәттә, минем әле улым, менә бу көннәрдә генә 45 яше тулды. Мин шундый, әйе, бик бай кешемен, кызым.
Улымның үзенең фирмасы, менә су үткәргечләр, бассейннар, коммуникациялар белән шөгыльләнә, бик миңа тормышта ярдәме зур. Кызым косметолог, балаларым белән бик канәгатьмен. Уфада үстеләр, Уфаларда укыдылар, югары белемнәр алдылар, 100-1 тапкырда кызылык китермәделәр. Субханалла. Уфага килдегез, сез яши башладыгыз, һәм димәк сезгә инде иҗат юнәлешендә мөмкинлекләр күбрәк ачыла башлады. Бер нәрсә дә уйламадым. Минем балалар дипломы булгач, мин бит шул 91 елда дипломны менә югары белем алып кына торган чаклар, алып 91дә диплом алып кына торган вакытым югары белемгә. Ләкин минем теге эшләп торган музыка белгече буларак балаларны бик ярата идем мин. Мин күчеп киткәч балаларым бик елады. Хор укытучылар хорлары тоттым. Бик күп лауреат, театр лауреатлары булдым. Авыргазыда Бәхтияга Гайсинның ул вакытта исән чакларында безгә кайтып Фәйзи Аскаров белән салган ансамбльләрендә миңа инде вокал ниләре, партиялары язып бик каты авыр кичердем. Үзем дә Уфада калдырып шуларны китәргә. Ансамбльләр, вокал ансамбльләре кызларымда һәм балалар бакчасында музыка җитәкчесе булганда да, мәктәптә музыка укытканда да һәрвакыт балалар белән эшләдем. Балалар фольклорына тартыла идем. Монда килдем дә үземә ачтым шуны. Мәктәптә татар классларында эшли башладым, музыка укытучысы. Татар классы бар җирдә һәм балалар фольклоры минем өчен генә миңа булдырдылар штат. Менә ул бүтән булмады да. Менә мәктәбемнең директоры Рәшидә хатынны 107-нең шундый булдырды миңа. Мин шулар белән шөгыльләнеп, Райхан тапшыруына Халисә Мөхәммәдиева ул вакытта шидер иң беренче ул килеп күреп, бәй безнең шәһәрдә минем ата-аналар Уфимка буена төшеп читән үрәләр миңа. Реквизитлар ясыйлар, шабата үрәләр эштән соң, балалары белән бергә басып җырлыйлар, чиләкләрне буйыйбыз, шүлмәкләр эләбез, җырлыйбыз. Ул вакытта теге кызыл уголоклар, пушмаклар бар иде. Заводлардан иләр. Шуннарда концертлар куеп биреп кая чакыралар, шунда машина башларына читән төяп. Менә шулай күрә быйсталарда күрсәтеп, тамырларда күрсәтә мине инде чакырдылар Синтиспиртка. Шушы балалар белән күчтем мин шул фольклор ансамбльләре белән. Шуннан Шарык радиосы ачылды. Анда мине музыка мөхәррир итеп чакырдылар. Бөтен татар халкы, татар сүзенә, татар моңына сусап ачылган, анда менә буылып торган буа йырылып киткән кебек, без чыгуга радиодан үрдәк, каз, бәлешләр, әбиләребез носкилар бәйләп, оюклар бәйләп, мин 4 ел шунда эшләдем. Эфирга минем чыгып китүм, мин бер вакытта диктор булырмын дип уйламаган идем. Гәрчә мин соңгыдан Юлдаш радиоларында шул гына юнәлештә эшләп, хаклы ялгача диктор булып, хаклы ялгача алып баручы булып эшләдем бит инде. Әлфия Мәүлитова дигән алып баручыбыз авырып китте дә, аның урынына чыгарга кеше булмады. Мин музыка мөхәррире, мин Татарстаннан туплыйм фонд, Айдар Файзрахмановларны кайтарам, Халидә Бегишевларны мин туплыйм, теге элекке бабиналар белән эшлибез бит инде. Эш авыр, моннан җитәрлек, миндә алып баручы кайгысы юк. Шуннан мине чыгарып утыртты безнең баш мөхәррир, олай булмый, эфир үзелә. Чыктым, ул чыккан эшләдем. Аннан үземнең эшне бит инде артабан дәвам итәм. Шуннан монда не башланды, звоноклар, шалтыратулар, әбиләр, апаларым, бер матур тавыш чыккан, кая куйдыгыз. Бер матур тавыш килеп чыккан, кая куйдыгыз. Бабаян безнең Әрмән генеральный директор чакыртты да, табарбыз музыкаль мөхәррир, безгә эфирда Зифана Гаева кирәк. Һәм шуннан мин бер дә üzülмәдем, хаклы ялгача Юлдаш радиосына Муртаза Габайдуллов чакыруы белән, анда гәрчә теге әйтәләр утвержденный список, анда инде мин чакырылу белән эшкә бардым. Дәүлетбаев, Рәмис Рәбиш безне алды. Әлеге дә баягы шушы тырышлыгыгыз нәтиҗәсе бит инде. Сез әйтәсезме, 23 ел бергә яшәдек, шулай да нәрсә сәбәп булды дип төгәл әйтә аласыз? Шушы иҗат белән кайнавыз гаиләгә игътибар җитми башладымы? Игътибар җитүнең аръягы булды, чөнки балалар минем үзәктә тордык Уфаның. Балалар укыйлар, берсе аграр институтта, берсе медучилищеда башта укыды, институтка кадәрлек. Ике якта да мин уртада, төн буена мин фақат ашарга әзерлим һәм арада җыр язам. Чөнки минем балаларның, мин үзем Сипайлова бистәләрендә Тиханиягә менә булай билле автобус йөридер бит әле. Әйләнә дә киләҗәйләр, әйләнә дә килә язлар. Мин күргәнем юк дип кенә язылган җыр ул. Теге тәрәзәсеннән бер генә аякта барасың, икенче аякка урын юк, халык шыплап тутырылган автобус. Тагын яз килде, тагын көз килә, әйләнә. Менә теге шиган кызлары Айдарларга тукталышлардагы шиганнарны күреп, алар барысы менә шушы автобуста язылган җырлар алар. Һәм шул вакытларда төне буена ашарга әзерләгәнемне үземә аш калам, иртәнге ашап китәргә ибрик. Моннан студентлар безнең аша кайталар.
Ялтырап утыра кәстрүлләрмен кайтуга. Балаларымның дуслары ашап чыгып китәләр бит инде. Ярар инде, мин әйтәм, күбесе авылдан килгән балалар бит. Үзем дә шуннан яңа күчтем бит, ашасыннар инде. Юклыкрак вакыт бит, авылларда да теге талон вакыты. Шулай иттереп, җыр арасында җыр. Шуннан минем иптәшем инде. Менә бу әйбер инде бөтенләй безгә кирәкми бит инде. Күрмисеңме булай да тормыш авыр. Кирәкми бу җырларыңнан инде. Радионда җиткән бит инде. Ә минем бит ул бер киткәч тырнап кына тора. Шуннан инде ныклап катгый рәвештә менә кухняда гына ашарга пешереп, әйбәт әни булып, эшкә сәгатьтән иртәнге 9-га барып, кичке 6-да кайтсам, миннән дә яхшы тормыш иптәше булмас иде. Ләкин мин алай итәлмәдем. Минем җырларны киттеләр, Татарстанга чыга башладылар. Хәния ургылып 7 программаны, 6-7 җыр һәр программасында Хәния белән эшли башладык. Һәм үзем аңладым, мин булай булмый, бик авыр булса да. Ярый әле ул миннән аерылганнан соң 3 ел башка ханым белән яшәп калды. Бик авыр була иде, йөрәк авыруы белән үлеп китте. Инфаркт белән балаларга да бик авыр була иде. Ярый әле кем беләндер яшәп калды. Ләкин без сөйләшеп килештек. Мин алай гына кырт кисеп, мин җынны гына сайладым, син миңа кирәкмисең түгел. Ул да аңлады. Мин дә аңладым, шулай балаларга авыррак булды, ләкин үскәннәр иде инде. Үзем ятим үскәч суздым мин бу әйберне. Штаб талпынып карадым мин калдырырга. Ләкин балалар инде үсте, мин әйтәм, икесе дә монсы Илберем укып итеп килә аграрныйдан. Кызымның инде шулай ук бик матур гына укып медучилищега кергән вакыты. Шуңа мин әйтәм, күтәрәчәгемне белдем балаларны, эшләячәгемне белдем. Таш кимеремен, балаларны кеше ясармын дидем. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Зифа Нагаева, Татарстанның, Башкортстанның халык артисты. Инде ул безгә, күпләрегезгә җырчы буларак та, композитор буларак та, шагыйрә буларак та таныш. Чөнки һәр икенче хит ул Зифа Нагаеваныкы. Шуннан да афарин җырларыгыз бик матур, бик мәгънәле, халыкчан. Алар барысы да хит. Мин моны бернинди ялгансыз әйтә алам. Менә шушы җырлар кайчан языла башлады? Менә бәләкәйдән үкме, үсмер чактамы ул, яисә нинди бер халәт, Худайдан нинди бер сигнал килдеме, нәрсәдән башланды? Элек хәзер бит инде заказга язулар бар, хәзер бит тәҗрибә дә күп, инде башка төрле юнәлештә эшләнә. Хәзер кирәк булган өчен дә утырып язып була. Ләкин элегрәк кичкенә чакта ни әйтә торган иде, ниндидер без белмәгән җырларны көйләп йөрисең дип. Аңа игътибар бирмәгән без инде. Алар онытылып калганнар шулай. Аннары мин бик каты авырып дәваханада яттым. Шул дәваханада яткан вакытта аллергия белән бик каты авырдым мин анда. Шунда профессиональ авырулар дәваханасында ятканда миңа аңшы билешкәннәр иде инде, хәбәр килде авылдан. Авылда әниегезнең йөрәге авыртуы сәбәпле нигә әникәш күчерә, өегезне саттылар дип. Мин дәваханада чыкты. Алар инде колхозга бирегә сөйләшенгән, электән әзерлек бар иде, ләкин мин ул кадәрле булыр дип уйламаган идем. Һәм шул вакытта түшәмнәрен тишеп чыга инде мөлдерәмә тулы күзләрем дигән шигырем дә бар. Шигырьләрен байтак язадыр инде минем гәзитләрдә, теге стена гәзитләрендә дә чыга торган, район гәзитләрендә дә. Һәм шул вакытта күз алдына килә ул сыерчыкларда бүтән әнинең ясына кайткан безнеке булмый. Апка төбендәге яшел үләннәр дә хәзер безнеке булмыймы? Хәзер ятимсерәп каламы безнең өй? Менә шушы сүзләр ничек итеп шунда уемнан үтеп яткан, кырда мин ятам, система бүтән бер әйбер дә юк, тәрәзәдән аз гына яктылык төшә, һәм кулда ручка да юк, кагаз да юк, бер нәрсә дә. Онытыла бит ул алар. Менә капка төпләрендә яшел үлән Хания җырлады, Зейнәп җырлады. Менә шул вакыттан мин ныклап үземдән индидер ачылу сизеп, ныклап языла башлады ул җырлар. Шул беренче җырларым. Аннан гомерләр зая узмасын. Ул гомерләр зая узмасынны иптәшемнең 40 яшендә, анда ул вакытта бергәбез. Мин әйтеп китәргә кирәк, аны ничек кенә искә алсам да, мин бер вакытта начар итеп искә алмыйм, авыр туфраклары җиңел булсын. Аңа мин шул кадәрле рәхмәтлемен, һәм ул гаиләгә, кайнатама мин бик күпкә өйрәндем ул гаиләдән, һәм бик рәхмәтлемен 2 балам өчен. Әлбәттә, 23 ел гомер ул. Шул кадәрле күп нәрсәләргә өйрәндем, чөнки без башкача яшәү рәвешендә булдык. Укытучы, икенче төрле, анда колхоз рәисе, күмәк гаилә, анда ашарга әзерләүләрдә башка төрлечә. Менә мин шуңа улар гаилә өчен, ул авыллар менә бу тапшыруны карарлар, гел рәхмәтле булып яшим. 40 яше иде,
шул Илдарның иптәшемнең анага мен әйтәм, көне-төне әле тиргәшеп алабыз, әле үпкәләшеп алабыз, мен әйтәм, уф, яшәмим дә, аерылам дип тә әйткән көннәр күп бит инде безнең, ди, мен инде нәрсә дип инде мен әйтәм, бераз җырлыйсы да бит моңа дип утырам инде бу эштә чакта. Алдымда хәзер яратам сүзе дә юк, ни дә юк, беребез өчен беребез кирәк, нәрсә булса да бергә барыбер җиңелрәк дип, менә ничек шулай уйлыйм. Ә ул баксаң, бөтен гаиләләргә дә шушы гына кирәк булды да, аннары бөтен радиоларда котлаулар модада чак, көненә 6 тапкыр гомерләр зая узмасын җыры әйләнде дә китте. Шуннан инде бер артлы җырлар киттеләр. Һәм үзем дә шундый сиздем. Бу җырлар миңа бик стимул бирделәр. Зәйнәпләр матур итеп алып чыкты гомерләр зая узмасын, Хания үзе җырлады, парлап җырлагач тагын күтәрелде. Аннары китте җырларым. Җавит белән Зөлфия бик каты алып киттеләр җырларына. Ай, бик рәхмәтле мен мугаиләгә. Ә инде Татарстан капкаларын гәрчә миңа Фәнвәли Әхмәтов ачты. Ул 2 илгә бер илче булып йөргән Фәнвәли Әхмәтов, радиода эшләгән елларда синдәге сәләт, син микрофонга гына сөйләп утырырга тиеш түгел, син сәхнәләрдә йөреп, сәхнәләрдә айкап-шайкап сөйләргә, әйдә миңа алып баручы булып китәсең. Икебезне җитәкләде Фәнир Галимов белән. 2 композиторны алам да, мин алып барам. Һәм бер бүлектә мин җырлыйм үземнең җырларны, бер бүлектә Фәнир Галимов. 5 ел мин Фәнвәли Әхмәтов белән гастрольләрдә йөрдем. Ул миңа Татарстанның Тукай районнарында Татарстанның халкы белән якыннан таныштырып, мин аңа шиксез рәхмәтлемен. Һәм миндә капкаларны ачып җибәргән Татарстанга җылыштырып, якынайтып куючы минем өчен Зөһрә Шәрифуллина булды. Менә алар бер артлы килделәр. Җавит Шакировлар Зөлфия белән, алданрак Зәйнәп белән иң беренче Хания, аннары менә бүгенге көнгә хәтлек, гәрчә менә бу тапшыруга килгәндә дә иң күп борчылып бүгенге сәгатьләремдә дә азатып калышым Зөһрә Шәрифуллина. Ул инде легендар җырчы буларак легендага әйләндергән җырым бер вакыт кына, хәзер инде кай җирдә генә барсаң да, ул Зөһрә аша күбрәк кирип, Мәскәүләрдән алып кичкенә авылларга хәбәрлек яңгыраш тапты. Менә бер юлы мин шушы урында файдаланып аларга бетмәс тикәнмәс рәхмәтләремне белдерәм. Башкаларның исемнәрен ваклап әйтеп торып, әйтсәм, барысына да тукталырга кирәк. Бу теге локомотивлар, калганнары вагон дип әйтсәм, Татарстан йолдызларына ай рәхмәтле булып яшим. Шулай рәхмәтләрегез бары бирешкәндер дип уйлыйм. Рәхмәтле булу ул шулай ук тәрбиянең бер өлеше дип әйтимме соң инде. Рәхмәтле була белү ул бит әле менә сез дусларыгызга гына түгел. Димәк, сез Аллаһ Тәгалә дә рәхмәтле. Чөнки менә бу сәләт ул бит табигатьтән бирелгән сәләт. Менә ул мин бу тормышта 2 әйбергә бик каты гаҗәпләнәм. Бер кызыкта тойлар. Шәхсән үзем турында әйтәм, гармунда уйнаучыларга турым. Ничек алар буталмыйлар дим. Сәхнәдә йөрсәм дә иҗат гомерем шушы иҗат белән сәләм мәңге аңлыйм. Һәм икенчесе мин бер вакытта да каян туа ул ки, менә каян туа ул кинәт киләм ул. Менә ул каян туа ул ки. Миндә ул булай туа. Хәзер әйтә алам бит инде. Элек мин аңа аңлатма бирә алмыйдыр. Хәзер бит инде мин заказга күп эшлим. Мин кирәк икән 4-тән сәгать 3-тә әйтергә кирәк, төнләп баш бөтен әйбердән чистарангаш, төнлә уятып, иртәнгә иң матур җырлар шунда туа. Көндез мәшәкать күп. Яки мин иртән йөгерергә чыгам, мин көндә ничә еллар мин иртән йөгерәм, кич белән мин велосипедта йөрим, минем шул менә шушы вакытта беркем дә комачауламаган вакыт ул. Һава саф, рәхәтләнеп йөгерәсең. Әллә күпме җырларым шул йөгергәндә, йөгерә, сүзләр йөгерә. Минем аптыраганым, ничек менә башка композиторлар кеше сүзләренә язалар. Мин бүгенгәчә аптырыйм, чөнки минем башта әтисе булып туа сүзләр, әтисе димен мин нигез, әнисе минем көй дип уйлыйм, чөнки сүзләр минем иң беренче туа да үзләренә урын эзлиләр башта. Менә көй шунда килеп чыга. Ана шул ничек матуррак итеп әйтергә, ни өчен бер җыр икенчесенә ошамый Нагаевның дип әйтәләр. Мин алардан курыкмыйм, башкалар әйтәләр, һәм дөрестән дә шулайдыр. Иң зур отчет композиторның бөтен җырларын җыеп халык алдына чыгару. Әгәр шунда синең 1-2 җырың гына кабатлана икән, син төшер баскычны үзең төшер, халык төшергәнче. Димәк, никтер кайсыдыр җирең синең композиторлыкка дөрес түгел. Әгәр дә синең һәрбер җырың үзенә бер шәхес дәрәҗәсендә күтәрелә икән, димәк ул үзе бер дөнья сүзе белән ки, үзе берәү генә була, аны бүтән беренче дә кабатлы. Ул стиль кабатланырга мөмкин. Стилең синең һәрбер теге композиторның үз стиле, юнәлеше минеке үземнеке, ләкин ул җыр булып кабатланырга тиеш түгел. Бигрәк тә сүзләр. Ә мин бигрәк тә көйдән алда сүзгә өстенлек бирәм. Шуңа күрә миңа бик улак отышлы һәм миңа җиңелрәк тә шуңа күрә җыр язам. Сүзләрегез бик матур чыннан да. Хәтта менә кайчакта уйлыйсың,
мен өзім менә Әнғам Атнабаевның шигырьләрен гаҗәпленә каян менә шулай җайлы гына әйтеп рифма сонда Роберт Мигнолин иҗатында шулай каян шулай җайлы гына рифма туры килә соң булмаң дип. Һәм менә сезнең җырларда шулай. Менә шулай менә ятып тора. Шакат кыз. Шуннан да тыңлыйм сезне. Инде тормышыгызга әйләнеп кайтканда сез инде яңадан гаилә корып бүгенге көндә гаилә белән яшисез. Ничек килеп чыкты бу? Менә шушы икенче тапкыр гаилә корырга җөрьәт итү. Күп ханымнар бит, ой, инде менә үзем өчен генә яшим, рәхәт итеп яшим, беркемдә кирәк түгел ди. Менә дөресен әйтсәм, бик каты кызык тапшыру була инде бу. Бик кызыклы сорау. Ялгыз калдым, 7 ел тордым. Ялгыз калган ахирәтләрем бар. Бик теге рус телендә успешный дибез. Дәрәҗәле ханымнар. Ялгызлар. Җыелабыз, утырабыз. Кайбер егетләр дә килә кырыбызга. Аның араларында бит инде барыбер да яшерен батырын түгел, кайтышлый гына кирип чыгучылар бар, китешле генә. Чөнки аның гаиләсе бар. Мин гармун белән барам булар янында. Җырлыйбыз инде, матур итеп. Кайтам да уйланып ятам. Күпме шулай утырасың? Ул кешеләр синеке түгел. Алар бу вакытлыча кирәкме бу? Кызларым әйтәм. Өстәлгә сукмыйм. Бер җыелганда, теләсә нишләгез, мин кияүгә чыгам дидем. Мин булай яшәмим дидем. Шуннан инде килеп чыкты тормыш иптәшем. Әни белән бик матур гаилә, бик инсафлы, иманлы гаилә, бик күп балалы. Әни белән ахират кушылып апалары яшәгән гаилә. Үзем 2 туганнары белән гомер буе яшәгән. Абыйлары гомер буе монда минсельхозларда зур җитәкчелекләрдә эшләгән кешеләр менә шулай буталып яшәгән. Бәрәкәй чак без клубларда йөргәндә күмер аша биргән бер малайлары бар, Шайхинур исемле. Ул үсә икән бара тора. Үсеп өлгергән булган, без бер-бердә күрмәгәндә. Мин инде бу хәлләрдә кыскартыбрак сөйләйм, тапшыруның вакыты кадерле. Һәм инде үсү генә түгел, ул үскән, киткән, өйләнеп тә өлгергән, 2 баласы да булган икән аның, хатында шәбиде аның. Хатында шәп минем кебек шәбиде. Аерылып та өлгергән. Анда минем эшем юк. Аерылып та өлгергән, Сибир ягына чыгып киткән. Һәм бу ишеткән, мин дә ялгыз икән инде. Аннан очрашу. Кызым әйтә инде, син гастрольгә китәсең, әллә нинди бу ш хәрефенә бер кеше шылтырата. Шул хәтлек авыр исем хәтеремдә калмады. Әй, башны бетерде инде шалтырата ди. Апасының блокнотыннан гына җыртып алган да минем телефонны шыпкына. Шайхинур булып чыкты бу. Балалар исемен әйтәлмиләр икән миңа кайткач. На буквышы. Шуннан килде дә инде. Бу миңа әйтә иде, яшәп карыйбызмы? Неме демешек була ул. Бу миңа бит туган кебек инде ул. Шунда әйдәгез безнең әниләргә юл оңай чәйшергә дип алып кирде бу. Алып кирде дә ишекне ачты да. Әнкәй дә килен алып кайттым сиңа ди, мин кирип барам. Әйе. Галәмәт хәл бу. Менә Ходай шунда ничек ул амин дигән? Ул бит бөтенләй була торган әйбер түгел. Мин кияүдә, ул миңа бәйләнеп торган кебек түгел. Мин аны балачагага күрәм бит инде. Әйе. Яни сәйтә менә яулыкны алга инде ул гел намазда булган акыллы шундый. Әйбәт булган балам ди. 18 ел 6 апрельдә яшибез. Аллаһка шөкер, бүтән хәлдә була, бүтән тормышта да максат куйсаң яшисең икән. Әйе. Җырның алдына басты, администратор да ул, шофер да ул, бүтән гастрольләрне, автобуслар ала башладык. Аннан китте, бүтән Татарстаннарны җырып, үзе барды, үзе сөйләште, үзе кайтты. Эшләдек. Менә инде хәзер мин шак кына бу коронавируслар белән әкренәйдем дә, хәзер мин инде теге су өстендәге май дулкыны кебек кенә кашан теге урыс әйтмичә хашу, тогда паю кебек кенә шакка җиттем. Ә ул хәзер параллель рәвештә акча китерә торган башка эштә дә эшли. Аллаһка шөкер без балаларын югалтмадык. Икесе дә югары белемле, икесе дә күз алдында, без икесенә дә ярдәм иттек, ярдәм итешәбез әле дә. Әниләре дә бик матур тәрбия биргән аларның. Шуңа күрә аерылу бүтән кешедә дә була. Кемнәр арасында алар гаепле, ансы минем эшем түгел. Бер-беребезгә сүз җибәрмәдек, бер тамчы. Акылыбыз шуңа җитте. Шуңа күрә ике якта да балалар яныбызда калды. Минем балалар белән, Шайхинурның минем 3 бала белән, тегендә 3 бәби белән 6 аныгына картата, гәрчә миннән 7 яшькә бәләкәй булса да картайтып битердек без аны. Тормыш язмыш, бер нәрсә эшләп булмый, язмыш шулай. Менә мин сезне тыңлыйм да, нидер бер сериал караган кебек, әйбәт, тормышыннан да бик күңелле. Ул мөгаен шушы хисләр, ул бит көн сайын булган ниндер вакыйгалар, ул бит хисләр, ул бит алар эмоциялар, шушы эмоцияларда тәэсир итәдер сезгә җырлар язарга. Чөнки була хоры кешеләр, ә була эмоциональ кешеләр. Мен калса сез бик эмоциональ кешеләр. Мин эмоциональ кеше, мин үзем әйтермен, мин эмоциональ кешемен, ләкин мин үземнең эмоциональлектән ала алмыйм көч.
Мин кешелекне яратам. Минем коронавируста ширдә 4 тапкыр ширләдем мин. 4 тапкыр мине яратты ул коронавирус бүтән килмәсен. Ләкин мин шунда да кайгырдым, мин кешеләрсез калдым дип. Мин кешеләр белән аралашмасам, мин сусыз калган балык кебекмен мин. Мин шул хәтле кешеләр, мин менә иш татар сөйләшеп турса, минем колагым тырпая да берәр тәмле татар теле мин белмәгәне төшмәс микән, җырда куллана торган. Менә гел шулай шүпләп, кайда кеше җыела, кайда татар җыела, кайда үзебезнең мөхит, аралашырга яратам. Әтеге кызума дигән элегрәк, бәлки кызурак чаклар булгандыр. Кызу булганда да кешегә бөтенләй гамәлдә яратмыйм авыр сүз әйтергә. Әни әйтә торган иде, балам, 24 сәгать бер тәүлектә уйлап ятам. Бу баланың миңа үз гомерендә авыр бер сүз әйткәне булды микән дип. Таба алмыйм. Менә миңа заповеди дибез бит шушылай калган әнидән ул әйтемнәр. Минем өчен ул бик кадерле әнинең шул сүзләре. Үзем дә мин кешедән җитәргә куркам, мин китәм. Мин рәнҗисәм кешедән мин ябышмыйм, мин калдырам ул җирне. Мин яраграк китәм ул яктан. Кызулык инде менә тормыш иптәшем белән булгандамы, ниндидер берәр гапләшкән вакыттамы, килеп чыккан вакыттар. Ләкин хәзер дуалардабыз. Менә ураза тотабыз, барысы да кешечә һәм тәҗрибә белән. Инде хәзер аз гына сөйләнәсең, үзеңнән үзең кайтасың, тынычланасың. Бер соравым калды җырлар турында әйткәндә, сез ничек уйлыйсыз? Кемгәдер аталган җырны башка кеше җырларга тиешме? Яисә ул аныкы гына булырга тиешме? Менә бу теге ир белән хатын талашканда бала минеке генә яки бала миңа күбрәк ошаган, менә шундый ямсыз күренеш гапләшү. Ләкин җыр шуныкы, кем аны композитор сүзләрдә мин язам, башкалар сүзләрен тудырган үзендә бала итеп тәрбияләгән һәм канаты итеп ошырган. Һәм аны кеше итеп чыгарыр өчен, халыкка җиткерер өчен. Ул җырчы. Җырчы аркасында язмышы бәхетсез булган җырлар бар. Язмышы бик бәхетле булган җырлар бар. Теге яхшы гаиләгә төшкән килен кебек. Шуңа күрә, әгәр дә бигрәк тә хит җырлар чыккан икән, ул шул вакыт, шушы вакытта актуаль чагында ул җырның, һәм шул җырчының да популяр актуальлеге популяр чагында чыгып, ул җыр, ул кеше хит ясаган, аны әллә ничек кабат бик күп алып җырласыннар. Ул барбыр кем җырлаган, Хания җыры булып калган, Зөһрә җыры булып калган, шулай булып калган. Ну аны җырларга ярамый дип гапләшү миңа калса бу инде ничектер юкка бәйләнү. Әлбәттә. Менә композитор фикере шушылайрак, чөнки чыннан да еш ишетергә туры килә. Менә аның җыры, минем җыр дигән әйбер. Менә мин кичкенә чакта хәтерлим, шундый я радиодан булсынмы ул, я пластинкаданмы, пластинкаларда бар иде безнең өйдә патефон торадыр. Ул җырны язып алып, җырлап, бөтен кеше дә җырлыйдыр, итеге синеке минеке дигән әйбер юк иде, чыннан да. Үз эшмәкәрләр җырласын, халык арасында без халык өчен язганбыз бит, тыңлар өчен генә түгел. Әгәр синең җырыңны җырчыдан соң халык күтәреп алып, бөтен мәҗлесләрдә, туйларда, армия сафларына затканда җырламаса, синең ни пычагым кемгә кирәгең? Кемгә кирәк ул җыр? Кемгә кирәк ул җыр? Миннән сорыйлар, җырлыйсыз, мин әйтәм, ничек җырламыйсыз? Рәхәтләнеп җырлагыз. Тик мин әйтәм, акча эшләү, гастрольләр, ул бөтенләй икенче дөнья. Анда инде авторлык хокуклары дигән. Анда авторлык хокуклары, без торабыз авторлык җәмгыятендә, мин әйтәм, анда үпкәли алмыйлар. Калган халык җырласын. Сезнең үзегезнең иң яраткан җырыгыз, үзегезнең менә язган репертуардан. Менә миңа шалтыраталар да, бигрәк тә Татарстан җырчылары кызык яшьләр. Миңа берәр матуррак, тегелә башкалардан караганда матуррак җыр язып бирегез әле. Шуннан менә һәркем үзенчә бит инде шундырак. Матуррак та, начаррак та, яратканрак та, яратмаганрак та җыр булмый. Ул менә алай булгаштын, ничә бала тудырган соң дөньяга, шуның берсен азрак яратам, берсен күбрәк яратам була. Шуңа күрә алар барысы да күңелдә ничектер нидер халәт вакытында туган, аларның теге баланың язмышы хәл ителгән кебек туа икән, ул ни өчендер килгән, хәтта гарип бала туа, тәүбә әстәгъфирулла, аны да Ходай ни өчендер ярата. Бу дөньяга аны бушка китермәгән, кемгәдер гыйбрәт алыр өчен, кемгәдер изгелек китерер өчен ул баланы карап. Җырлар да шулай. Алар менә балаларым кебек күкрәгемнән кошлар очыра, Мустафа Кәрим әйтмешли.
Алар шулай, һәрберсе якын. Җырланмый калганнары, бигрәк тә кияүгә чыкмый калган кызларым кебек, алар өчен бөтенләй гамәлдә йоклый алмый торган төннәр бар. Ләкин хуҗасын көтеп торалар, теге сыңшыкканнары кебек, килеп үзенекен таба. Яшәеште сезнең тормыш фәлсәфәгез нәрсәдән гыйбарәт? Кешелеккә кирәк булу. Иң мөһиме, минем тормыш девизлары елларым белән үзгәрә килде. Баштарак нинди иде? Башта булдырам. Авыр чакларымда аерылып кайрыларга да бирешмисең. Төрле җырларда шул темага туа. Халәтеңә туган җырларым күп булды. Үз халәтемне шундый халәтле җырчылар табып алган чаклар күп булды. Хәния белән безнең шашлыклар бит язмышлары да байтак җирләре туры килде. Аның белән бик күп шуңа язмыш җырланды. Аның да язмышы, минем дә язмышлар. Ә менә бүгенге көндә мин дуга кылганда да минем төшеп калмый торган бер азактан теге дуга гарәп теленнән тәрҗемәсен әйтеп куябыз бит әле. Шунда мин мөһим җире бар. Кешеләргә кирәк булу бәхетеннән аерма, эш бәхетләреннән аерма, җыр канатларымны сындырма. Менә шул кешелеккә кирәк булу иң зур минем таянышым да, ышанышым да. Гомумән кеше, ул андый фәлсәфә бар бит ул. Кеше үзенең кирәклеген туйып яшәргә тиеш. Балаларына, гаиләсенә, җәмгыятьтә, кайда гына булмасын. Тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Тамашачыларга әйтер теләкләрем, җылы сүзләргә мохтаҗрак замандабыз. Җылы сүзләргә мохтаҗ булмыйк. Менә бит җылы сүзләр бик психологлар да әйткән. Алар күперләрне тергезә. Авыр сүзләр, рәнҗетелгән сүзләр, рәнҗетү сүзләре күперләрне яндыра. Һәм әйтер идем, яшибез. Әле бер яктан җилләр килеп бәрә, әле бер яктан бәрә. Барыбер бит яшибез. Һәм кешенең бер матур халәте бар. Кеше кабул ителмәслекне китереп бәргәндә дә, менә бу сәясәттә дә әлеге вакыйгалар белән авыр була башта. Шуннан соң куя, ансын бу якка куя, мосын бу якка куя, һәм ничектер шуның белән ул аңа яраклашмый, ул аңа ияләшми, ул аны кабул итеп, шуның белән яши башлый. Һәм шуның өчен әйтер идем, беренчесеннән өстәп, монсына күчеп кенә. Иң мөһиме, яшәлгән көннәрне санамыйк. Көннәрдә күпме яшәү барын саныйк. Шундый теләктә калам. Бик тирән фикер. Чыннан да көннәр үтә тора ул, ничек үтә, анысы инде безнең үзебездән тора. Рәхмәт сезгә, бик матур әңгәмәгез өчен, ихлас әңгәмәгез өчен. Тагы да менә шулай бик күп еллар, менә шундый матур, халыкчан, эчтәлекле җырлар белән сөендереп яшәргә язсын безне, тамашачыларны, әлбәттә, уңышлар сезгә. Менә дуга укганда әйтәсез бит әле, кирәклекне тою, җыр канатларында яшәү. Менә булар бөтенесе дә фәрештәләрнең амин дигән чагына туры килсен иде. Рәхмәт зур итеп. Инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә шулай ук һәр теләгән теләгегез тормышка ашып, матур итеп яшәгез. Бер-берегездән җылы сүздән бер-берегезне мәхрүм итмәгез. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Очрашканга кадәр исән-сау булыйк.